Xayrli kishlar barcha qizga da bugun meni zakaz kelib turgan kun. Ketdim zakazimni olirga. Sensiz zakazga keldim. Привет. Швай. Холодок. Мында енді менің кіші заказлар өзімде күтігін. Урамдағы матурлық. Қыш күні матур енді. Қойтып жеттім. Қазір сізге заказларны көрсеттім. Мында қызлар аңлауымша яңа ел бүләкләре. Яңа ел җитә, якыннарга, дусларга бәйрәм хөрмәтеннән бирергә җыйналардыр дип уйлыйм бу заказларны, кеше заказлары әйткәнемчә. Хәзер күрсәтеп үтәм. Менә шундый кышкы тылсымлы заказ булды әле бу. Карагыз әле бу совыннарга. Галәмәт инде бу. Кызгын шундай әмәтәгә. Символический дип тә бирергә булачак моны тәгәрәштә. Биргәле бит шулай кабинетта утырышлар бер-беребезгә. Кызык икән бу. Әле булар миңа түгел кеше заказлары. Менә бальзам для губ иреннәр ярылмаска. Менә бу 3 төрле шулай ук бальзам для губ помада шикелле эшләнгән инде ул. Кыш көне һәр вакыт кирәк бит менә мондай помадалар. Бүләкләргә алганнардыр инде. Менә шундый төрле гель для душылар. Менә алар төрле тиен белән дә бар монда. Шундый яңа елга махсус эшләнгән. Ana шундый кар бөртекләре төшерелгән. Бигрәк матур инде. Менә төрле куян. Менә монда нинди матур шундый рәсемнәр. Алар гель для душа. Бигрәк матур. Крем для рук. Менә бу банановый бик тәмле. Бик ошый миңа аның исе шундый банан исе килә. Шул кадәрлек әйбәт инде. Исе дә гомумән жуганда рәхәт минем әни авылга алганы, үзем алган юк әле моны һаман. Әнигә алганы, авылда кинәнәбез инде шуның белән жуып. Монда бысы кул өчен крем для рук шундый шадымы миңа, мин былтыр алган идем моны берне. Менә тагын берне алдык быел. Сенде туш. Туалетная вода Юдошкин чыгарган. Бу инде скидка белән алдым мин моны. Нәрсә тәсем килә, бу Versace-га охшаган әзрәк. Копия дисәңгә бу. Versace-ны белсәгез. А бусы инде безнең шампунь и гель для душа. Бусы ир затларыбыз өчен. Шундый матур каталогта килде әле. Менә шундый матур кышкы заказ бит кызлар. Карап кына турасы килә. Кызларга өләшәсе булыр инде дүшәмбешкә чыккач, Аллаһ теләсә.